Hayırlı erте, эфирде Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Республика президенты Апас районында булып кайтты. Урып җыю эше темплары белән танышты. Комбайнчылар, хуҗалык җитәкчеләре, җирлек башлыклары һәм инвесторлар белән очрашты. Президент терлекчелек буенча эшне көчәйтергә кирәклеге турында фикер белдерде. Районда булган күрсәткечләр әлегә потенциалга туры килми. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов гарантияле сату тәэмин ителергә тиешлеген ассызыклап үтте. Bir атна içinde Татарстанда ревакцинациягә ихтыяж 2 тапкырга арткан. Bir атна элек 600 кеше булса, бүгенге көндә 1200 кеше саналган. Прививкага алдан язылу кирәк түгел, үзең белән иң мөһиме паспорт, полис һәм СНИЛС булырга тиеш. Пациентларның төп агымы эсселек кимәгәннән соң көтелә. Казанның Ширеккүл паркында Древо жизни гомер агачы мәдәни агарту проектының 3нче чарасы булып узды. Бу юлы ул чуаш мәдәниятенә багышланды. Бәйрәмнәр белән истә калды. Бу турыда киләсе видеоязмада. Ширмешән районыннан килгән Ратник фольклор төркеме казанлыларны кунак каршы алу йоласы һәм уен җыры белән таныштырды. Это так приятно, вот это такая гордость, все-таки вот приглашают нас. Без Казаннан ерак торабыз, шуңа да гомер агачы проектына чакыруны зур шатлык белән кабул итеп алдык. Древо жизни Казан мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясының уртак иҗади проекты. Аның максаты Идел буе халыкларының туган телләрен һәм традицион мәдәниятен саклау һәм башка халыкларга да таныту. Чуашларның милли кием үзенчәлекләре, аның бизәлеше һәр кемне сокландыра. Шулай ук декоратив гамәли сәнгать үрнәкләре дә шаккатырлык. Һәр кем бу матурлыкны истәлеккә дип фотосурәткә төшерергә ашыкты. Ульяновск өлкәсеннән килгән чуашлар кунакларны 7 төрле улян кушылган файдалы чәй белән сыйлады. Берәүләр матурлыкка сокланып карап йөрсә, икенчеләр үзләре үк бу матурлыкны тудыруга кереште. Осталар чүлмәк ясау, агач кисү, чигү һәм чуаш бизәнү әйберләре ясау буенча мастер-класс оештырды. Кунакчыл Татарстанда бүген чуаш бәйрәмендә теләге булган бөтен кеше орнаментында, күрә әкиятендә тыңлый, чүлмәгендә ясый, башлыйбыз. Халыкныкы белән һәм инде дәвам итәбез менә шушы стильдә. Димәк, агач яши, гомер бара, телләр саклансын, халыкларыбыз яшәсен, барыбыз бер бөтен булып, шушы рәхәт тормышларны кичергә насыйп булсын. Ә инде чуаш мәдәниятенә тагын да якынрак булырга теләүчеләр чуаш бию буенча мастер-класста катнашты. Күмәк бию халыкларны тагын да бердәм итте. Айзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Ялкын журналы августның тәкъдим итү максатыннан Карбыз пати дип исемләнгән кичке чара уздырды. Бирегә танылган артистлар һәм кунаклар чакырылды. Әлеге чара өчен 100 килограмм карбыз алынган. Карбыз пати бәйрәм сюжетын дүшәмбе көнне карый аласыз. Ялкын журналының чыккан һәр саны инде безнең өчен бәйрәм инде. Без инде аның чыгуын бөтен кешегә танытырга, белдерергә телибез. Әмма август саны Уйладык да кызлар белән үзебезнең коллектив белән ничек иттереп кешеләргә барып җитеп була микән инде. Чөнки җай айларында күбесе ялларда, күбесе китапларны дөресрәге газетаны укымыйлар, телевизор карамыйлар, социаль кермиләр. Һәм менә үзебез аларны да җәлеп итер өчен шундый җиңелчә формат уйлап таптык. Карбыз белән бәйләргә уйладык, чөнки карбыз инде ул бүгенге көннең дип әйтик инде август аеның иң төп җимеше. Кеше ярата ул карбызны ашарга, шуңа күрә карбыз да ашасын, шул ук вакытта журналның яңа саны да тәкъдим ителсен дигән уй белән менә үзебезнең бина янында җәйге ачык һавада бәйрәм оештырырга уйладык. Узак еллар намуслы хезмәттә булган, кешеләргә ярдәм итүне өстен күргән Мөслимә Әлмира Әдиятуллинаның арабыздан китүенә 1 ел булды. Идел буе Булгарстанында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан әзерләнгән сәхифәбез тулысынча әнә шул фидакар журналистка багышланган. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бары тик алга һәм алга дип яшәде Татарстан һәм Россия мөселман өммәтенең йөзен үзгәрткән, гомер буе нәтиҗәле хезмәт тормыш алып барган журналист Әлмира Әдиятуллина. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җәннәтуху. Хөрмәтле милләттәшләрем. Җәмәгать әхлаклы булыйк, әдәпле булыйк.
барайық, алға барайық, артқарышта түгіл, алғарышқа yönelейік. Башта Совет мәктәбендә эшли, оннан Азат хатын хәзерге Сөембикә журналына күчә. Онда 30 ел эшләп, лаеклы ялга чыга. 1990 еллар башында милли яңарыш хәрәкәтендә актив катнаша. Планетаның иң яхшы 100 хатын кызы буларак Нобель премиясын алуга номинацияләнгән. 1996-1999 елларда Мөхәммәдия Казан югары мөселман мәдрәсәсендә укый. Эшсез тора алмаган Әлмирә Хәдия Ярдәм мәчетендә дә эшли. Мөслимә газетасын булдыру һәм бастырып чыгаруга зур өлеш кертә. Журналист Әлмирә апаның эшчәнлеген чагылдырган китап шушы көннәрдә Ярдәм мәчетендә тәкъдим ителде. Китап язырга бик теләп алындым һәм бик җиңел эшләнде. Мине бу эшкә әлбәттә Мәрҗани мәчете имамы Мансур хәзрәт Җәләлетдин рухландырды. Василә апа, алынгыз, эшләгез, сез аны булдырасыз дип. Мин тырыштым һәм минем беренче киңәшчем Мансур хәзрәт булды. Кемнәр белән әңгәмәләр уздырырга, кемнәр белән хатирәләр уртаклашырга дип. Һәм китап ул эш бит әле журналист язудан гына түгел, аны дөньяга чыгарасы бар, аның чыгымнары күп. Бик тә рәхмәтле без Әлмирә апаның туганнары, кызы, мин бик тә рәхмәтле Мансур хәзрәт Җәләлетдин белән шушы китапны чыгаруга бөтен чыгымнарны тоткан Илдар хәзрәт Баязитовка. Илдар хәзрәт Баязитов белән Әлмирә Әдиятуллина 1993 елдан бирле танышып, аралашып яши. Гомеренең соңгы елларында Ярдәм мәчете белән хезмәттәшлек итте. Әлмирә апа турында без нәрсә әйтә алабыз? Ул соңгы елларны сез үзегез беләсез. Безнең белән иде. Ул мондагы Ярдәм мәчетендә булган бөтен кешеләр, булсын алар сукырлар, булсын алар коляскадагы инвалидлар, булсын алар яшьләр, картлар, бөтен санны яраттылар. Һәр кайсы Әлмирә Әдиятуллинаның яшь буынны әхлаклы, иманлы итеп тәрбияләүгә керткән өлешен, бергәләп уздырган дини чараларын, гомумән эш дигәндә тынгысызлыгын искә алды. Әлмирә апа белән минем танышлыгым күп еллар инде. Аның Мөслимә газетасында да аралаштык, иҗтимагый эшендә дә, аның конкурсларында да ул мине үзеннән калдырмады, ишитте, ислам журналистикасын тыргызып, ислам журналистлары булыгыз дип, ул аны сезгә дә әйтте, миңа да әйтте, Риммага да әйтте, Сөембикәгә дә әйтә иде. Менә шул хәлдә мин Әлмирә апаны бик яхшы беләм дип әйтә алам инде, аның иҗтимагый тормышын, эшчәнлеген. Китапның беренче бүлегендә Әлмирә апаның хезмәттәшләре, аның белән иҗтимагый хәрәкәттә халыкка хезмәт иткән галимнәр, тарихчылар, җәмәгать эше активистлары үзләренең хатирә истәлекләре белән уртаклашса, икенче өлешендә Әлмирә Әдиятуллина кызының туганнарының моңарчы басылмаган истәлекләре урын алган. Өченче бүлеккә Мөслимә газетасында басылган сайланма мәкаләләр кергән. Менә Василә апа инде безнең хәзер ничә хәзрәтебезнең, ничә шәхесебезнең күркәм якларын күрсәтеп, матур иттереп менә китап чыгарды. Менә бу да матурлыкны тарату безгә сабак булсын. Инде Алла Тәала калган гомерләребезне, менә шушы яхшы якларыбызны күбрәк калдырырлык иттереп, Аллаһ риза булырлык итеп үткәрергә барчабызга да насыйп итсә иде. Әлбәттә, менә Әлмирә апа бик йөрәкле, чын батыр хатын иде. Фидакар Мөслимә китабын тәкъдим итеп таратканнан соң, Рәшид Минхаҗ, Мөслимә Шәфиq, Вәсилә Рәхимовага Әлмирә Әдиятуллина исемендәге беренче премия тапшырылды. Акчалата премияләрне Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе, хәйрияче Фәрит Мифтахов тапшырды. Әлеге премияның киләсе елда да буласын әйтте. Иске алу мәҗлесенә килүчеләр шулай ук Әлмирә апа башлап җибәргән Коръән уку буенча Сөембикә энеләре һәм сеңелләре бәйгесен югары бәяләде. Әлмирә Әдиятуллина узган гасырның 90-нчы елларында масса күләм мәгълүмат чараларында беренчеләрдән булып, ислам турында һәм мөселманнарның проблемаларын күтәреп мәкаләләр язды. Иң зур казанышларының берсе аның тырышлыгы белән Россия мөслимәләренең паспортка яулык киеп фотога төшү хукукына ия булу. Әлмирә ханымны искә алуыбыз рухына дуга булып барып бирешсен. Бүгенгә сәхифәбез тамам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.